Benim ismim Nuriya Gabdrahman kızı İsmagilova. Перим крайының барда төбегінен келдік. Менә мындай форумда енді мен 3-ші тапқыр. Шушы форумнан шул хәтле қанатланып кайтабыз без. Чөнки искитмәле ханымнар җыела. Алар үз тормышларының матурлыкларына сөенеп, һәм шушы матурлыкны башка ханымнарга, башка төбәкләргә дә алып кайтып, ханымнарны берләштереп, ак калфак оешмаларын оештырабыз без. Нәрсә соң ул ак калфак минем өчен? Мин менә мәктәп гимназия директоры буларак, үземнең эшемне ханымнар белән берлектә, балалар тәрбияләвендә, гаиләләрнең матур торып, балаларның тәрбияле булып үсүләрен күрәм мин. Әлбәттә, менә шушы эшләрдә ак калфакның зур йогынтысы бар дип уйлыйм мин. Барлык эшләгән эшләребезне менә шушында аралашып, бер-беребезгә ярдәмләшеп яшәсәк, безнең тормышыбыз тагын да матурланып китәр дип уйлыйм мин. Һәм киләчәк буында безнеке үз горыф-гадәтләребезне, телебезне югалтмыйча, балаларга, киләсе буыннарга беркетеп биреп, шуны үстерү нияте белән килдем инде мин менә шушы форумга. Минемчә бик яхшы эшләр алып барабыз без шушы форумнарда. Рәхмәт оештыручыларга, Кадрия Раисовнага бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә, чөнки без эшләгән эшләр, алар бик изге эшләр. Алар алдагы тормышыбызда үзебезнең күренәчәк, балаларыбызда күренәчәк дип уйлыйм мин. Халима Ахметова. Келдім мен Кыргызстаннан, Бишкек шарынан. Желаю, чтобы форум прошел на высоком уровне, и чтобы мы от форума получили очень много полезного, исчерпаемого для нас, чтобы в этой дальнейшей жизни все это пригодилось. Рахмат. Мин бүген Чиләбе өлкәсеннән Татар конгрессыннан, бөтен дөнья Татар конгрессына хатын-кызлар җыенына килдем. Безнең үзебезнең Чиләбе областы Верхний Уфали дигән шәһәребездә татар оешмасы эшләп килә, Мирас. Шушы Мирасның җитәкчесе булып эшлим, һәм безнең үзебезнең шәһәребездә шулай ук ачылган хатын-кызлар җыены Ак калфак, Алифба безнең укыла, классларыбыз 3-нче класста. Инде менә шушы форумда мин уже 4-нче кабат киләм. Миңа бик ошый, чөнки без менә шушы форумда инде үзебезгә күп мәгълүматлар алып кайтабыз, үзебезнең халкыбызның матур яшәүләрен күреп кайтабыз, бүтән регионнарда ничек эшләр алынып бара, шуларны күреп кайтабыз. Менә шушындай җыеннарның булуы безнең өчен бик кирәк, һәм ул ничек дип әйткән чакта инде безгә күп күтәрелеш бирә, һәм без үзебезне конгресска килеп, үзебезнең Ренат Нурычларына, Марсыров катышларыбызны, кызларыбызны күреп кайтсак, инде безнең күңелләребез күтәрелеп, тагын да ныграк эшлисе килеп китә. Ничек дип әйткәндә, дөресен генә без шундый бер татар дигән горур воздух дибез мәле җилне алып кайтып китәбез регионнарыбызга. Бик күңелле, чөнки безнең уҗымындагы эшләгән кешеләребез барысы да безнең туганнарыбыз кебек инде, менә безнең кызларыбыз, Гөлназлар, Миләүшәләр, Марсыров катышлар безне күрсәләр инде үз туганнары кебек каршы алалар. Бик зур рәхмәт Ренат Зинурочка, регионнарга бик булышалар. Без үзебез менә шунда килгән чакта китаплар алып кайтабыз. Үзебезнең мәгълүматларыбызны, үзебезнең эшләребезне аларга әйтеп җиткерәбез. Сабан туйларыбызны үткәрәбез үзебезнең шәһәребездә. Төрле мероприятияларыбыз үтә. Менә Муса Җәлилнең кичәләрен, Габдулла Тукайның кичәләрен, ничек дип аңарга шүрәле темасына багышланган рисуноклардан выставкалар үткәрәбез. Бик күп эшләр. Детский домнар белән, детский приютлар белән, олулар белән эш алып барабыз. Шуның өчен регионнарда инде артыбызда безнең тыл булуы бик кирәк. Рәхмәт бөтенесенә.